Мінәжетлер деп әйткәч, ең бірінші ширатта көз алдына сіз келіп басасыз. Мен жия башладым мінәжетлерді. Гастроллерде ергенде магнитофоным бар иде. Аның ең мөһиме сүзләре. Сүзләре. Чөнки аның сүзләре мәшул Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү. Сөембикәнең калфагын ең беренче мин тектем. Заманалар үзгәрә бит инде. Менә моның йогынтысы мінәжетләргә бармы? Мінәжетләрдә үзгәрешләр сизеләме? Быел мин күрәм реклама. Бара Рухи моң деген фестиваль үткәрәләр. Имеш. Мәйтәм, ничек инде бу? Безнең бит илаһи моң бара. Белүемчә, мәктәпләрдә һәм шул вакытта мәдрәсәләрдә мөнәҗәт әйтергә өйрәтмиләр. Ялгышмыймы? Менә төп белемне каян алырга? Һәр мәктәптә, һәр авыл клубында булырга тиеш фольклор ансамбле. Сиңа җәннәт булыр Муса, атаң, анаң разый булса. Хәерле көн, безнең яраткан хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Мінәҗәтләр халкыбызның рухи мирасы. Мінәҗәт сүзе гарәп фарсы теленнән Хыдайга ялвару, дога, Хыдай белән әңгәмә дип тәрҗемә ителә. Бүгенге тапшыруда әлеге жанрның әһәмияте һәм үзенчәлекләре турында сөйләшербез. Кунагыбыз Татарстанның халык артисты Гөлзада ханым Сафиуллина. Хәерле көн, исәнмесез Гөлзада ханым, хуш килдегез. Хәерле көн. Хәерле көн. Сезне күргә без бик шатбыз, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйтеп беткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Гөлзада ханым, әңгәмәбезгә күчкәнче сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Ул инде сезнең хакта иҗатыгыз турында булыр. Игътибар, экранга. Җырчы һәм җәмәгать эшлеклесе, Татарстанның халык артисты, Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты Гөлзада Гомәр кызы Сафиуллина, Арча районы Шөке авылы кызы. Аның кечкенәдән үк артист буласы килә, ләкин әтисе әлеге һөнәргә каршы була. Ветеринария институтын тәмамлап, 3 ел белгечлеге буенча эшләп тә, Гөлзада барыбер артист була, теләгенә ирешә. Бүгенге көндә Гөлзада Сафиуллинаның татар җыр сәнгате дөньясында лаеклы урыны бар. Ул үзенең моңнары белән милләт күңеленә үтеп керә алды. Ул халкыбызның мирасын җыючы да, өнҗе мәрҗән итеп туплаучы да, кадерен белеп саклап, алдагы буыннарга тапшыручы да. Татар мөнәҗәтләренең сихри көчен ул бик күп халыкларга күрсәтте. Гөлзада ханым халкыбызның сөекле җырчысы. Лена Шагырҗан сүзләре белән әйтсәк, зур кунак та үзе, илче дә. Гөлзада Сафиуллина үзенең затлылыгы, кыюлыгы белән башкалардан аерылып тора. Фикерле, һәр нәрсәгә үз карашы булган ханым сәхнә югарылыгында кала бирә. Менә шундый зәвыклы, талантлы шәхес бездә бүген кунакта. Гөлзада ханым, алда әйтеп үткәнемчә, без инде бүген күбрәк сезнең белән мөнәҗәтләр хакында сөйләшербез. Һәм миңа калса, Рамазан аенда әлеге темага тукталуыбыз бик урынлы һәм хәерле булыр. Гөлзада ханым, менә мөнәҗәтләр дип әйткәч, иң беренче чиратта күз алдына сез килеп басасыз. Чөнки сез әлеге жанрны саклауга һәм үстерүгә үзегездән зур өлеш керткән шәхес. Менә бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә сезнең хакта шундый бер мәгълүматкә табылдым. Сез алдагы елларда гастрольләрдә йөргән вакытта авылларда, мул төбәкләрдәме, төрле әбиләрдән аларның мөнәҗәтләрен яздырып ала торган булгансыз. Шулай бит. Һәм менә минем сорыйсым килә. Бүгенге көндә әлеге мөнәҗәтләр кулланыламы? Алар яңгырыйлармы? Беләсезме, мин җырчы бит инде. Җыр, күпме җырлар мин, балалар өчен, олылар өчен, төрле халык җырлары, эстрад җырлар, төрле өлкәдә мин эшләдем җыр жанрында. Шуннан соң бер вакыт минем башыма мондый уй килде. Нәрсә инде бу?
Берәү шигырен яза, берәү көен яза, мин җырлап йөрим инде аны. Нәрсә инде бу? Җырлап, акча эшләп йөрү, нәрсә инде бу? Бу Аллаһ Тәгаләгә кирәкле эш микән соң? Аллаһ Тәгалә моңа риза микән дигән, менә шундый минем башыма уй килде. Шуннан соң әбиемнең мөнәҗәтләре бала чагымда, әбиемнең теге комган тотып, тәһарәт алырга, озын ыштаннары, озын күлмәкләре, ак яулыгы, менә шулай монда шайтыр бәйләгән. Менә шулар әбием шундый бер образ булып күз алдымда тора һәм ул мине теге озатып барды. Аның әйткән мөнәҗәтләре, мин аларны истә калдырмаганмын, әмма ләкин алар минем йөрәгемә, күңелемә кирип урнашканнар. Шуннан соң мин җыя башладым мөнәҗәтләрне. Гастрольләрдә йөргәндә магнитофоным бар иде, әбиләрдән, апалардан инде борынгы җырлар. Аннан соң Илһам абый белән эшләргә туры килде миңа байтак кына еллар. Шунда мин әйтәм, Илһам абый, иң борынгы җыр безнең нинди җыр булган? Ул әйтә, шул biz bilmeybiz indi alarını. No, sen bit indi münəccətlərini jıyasın dey. Münəccətlər bulsa kirək. Şundan soň minə iň biriniz kirək. Şulaytırıp münəccətlərini jıyıp. Onlara meni Allahu Teala min bit bilmeyim nişe alarını başqarırğa əli. Onun bit hikmeti var. Onun öz ritmi var. Onda tege jır şekilletip jırlamysın аны, kışkırık tauş bilen, tege burmalap, аны jırlamysın. Onun iň mühimi süzleri. Süzleri. Çünki onun süzleri meşhur Allahu Teala'ga müracaat etu. Onda ol dua şekilli. Hem süzlerin jitkiri, alaygına süzlegine jitkiri tügeler yürekten çıkarıp. Şın yürekten etmesen, dua da bit kabul bulmay. Şın yürekten kirek onu әйтергә. Шуңа күрә мөнәҗәтне бер караганда бөтен кеше әйтә ала дибез. Без аны әйтәбез дибез, инде җырлыйбыз димәбез. Әмма ләкин шулар арасында һәммә кеше әйтә ала. Әмма шулар менә тыңлыйсың, шуның арасында бер кеше, ике кеше сиңа йөрәгеңә барып җитә торган булырга мөмкин. Башкалары шигырь сөйләгән шикелле шулай. Шуңа күрә менә иң беренче Татарстан радиосына Горький урамында шунда качып әйтмичә 90-нчы еллар булды бу. Шунда радиода яздырдым мин бу мөнәҗәтләрне. Миңа Аллаһ Тәгалә мине очраштырды Кыддус абый Хөснуллин белән. Ул искиткеч кеше ул. Ул үзе композитор, үзе менә шу мөнәҗәтләрне җыйган фольклорчы. O nindi ki hazırlıyız? Kişisiz bit indi. Biz hazır hazırlıyız indi yazma bir ne plastik çıkarga niyetinde benim. Şundan sonra ayta plastik çıkarga ruhsat vermiler. Onun için Medeniyet Ministerliğinden ruhsat gerek. Vermiler o vaqtda. Çünkü bu dini aybirler. Şundan sonra olayta edemine şulaytırıp oynap nitip sintezatorlar aşağı, neler aşağı tavuşun şulaytırıp yasap nitip qarıgalı. Şulaytırıp komponentni yasap, yazdırdık biz bunu. Tünne, ишек төбенә кеше бастырып куйдык, кеше кертмисең дип. Шуннан яздырдык да, мин буларны күтәреп киттем нигә? Мәскәүгә. Монда пластинка чыгармыйлар бит. Костюм Сөембикә костюмын ул вакытта минем инде бар иде, үзем теккән идем. Миңа ярдәм итте, бер дустым бар иде тегүче. Шәп тегүче иде. Шуның белән бергә менә шуны ясап, монда буларын башыма менә шундый очлы, ул вакытта әле андый юк. Очлы калфак менә шундый Сөембикәнең калфагын иң беренче мин тектем менә шуны. Үзем бөтен теге җыйган ташларымны, ниләремне, нәрсәләрем бар, нинди украшениялар, бөтенесен мин аны шунда урнаштырдым. Шулай итеп, менә шул костюм белән Беренче чыгышыгыз шул булды, әйме? Мин чыгардым менә шундый пластинка, мөнәҗәтләр, бәйтләр дигән Мәскәүдә үз акчама һәм аны ул вакытларда беренче конгресс башланды, бөтен дөнья конгрессы, бөтен дөньядан татарлар, мин аларның бөтенесен өләштем, бушлай өләштем. Шулай итеп, аннары мине шушы мөнәҗәтләр җырлаганым өчен Рамазан концертлары барадыр ул вакытны. Ринат Ибраһимов оештырадыр. Шунда мин беренче оркестрлар белән җырлыйлар, җырчылар, шәп җырчылар инде безнең татар җырчылары инде, корифейлар инде. Шулар арасында мин Сөембикә костюмын киеп, чыгам да biz аккомпанеменtsыз инде, музыкасыз гына җырлыйм, мөнәҗәт әйтәм. Шуннан шушы ни бетте.
Біздің концерт бітті, біздің яңа бір кіші кірді, бір солидный ғана кіші, ол айта, мына шушы концерттан, мен де шақырам екі кішіні, мен бүтін дүния мәдәни миссия иштырам, всемирный культурный миссия организовываю, и мен сіз шушында шақырам. Ринат Ибрахимов сені, һәм мына шушы қызны, қызшықны, менға олағыны 40 яш болған енді. Мына шулай тұрып, мен шушы костюмым білән, шушы мінәжәтләр білән, халық жырлары білән, bütün dünya deyip aytalmayayım, мен де 7 ildə buldum. Gretsiya, Italiya, Fransiya, Malta, Kipr, İsrail, Türkiye illərində. Subhanallah. Türkiye'də мен сольный концерт бердім, өзімнің концертімді. Теплохудта 400 орын сыйышлық зал, шунда bütün татарлар Türkiye'də яшәгән, түрлі шәһәрләрдән. Bir күндә менә заманалар үзгәрә бит инде. Менә моның йыгынтысы мөнәҗәтләргә бармы? Мөнәҗәтләрдә үзгәрешләр сизеләме һәм яңа иҗатчылар күренәме икән? Күренә. Менә бу мөнәҗәтләр әкрен генә китте. Беренче тапкыр шул Тинчурин театрында бирдем концертымны. Шуннан соң сәхнәләргә менде. Менә сәхнәләргә ел сайын аннары без мөнәҗәт фестивальләре оештыра башладык. Шушы Кыддус абый белән һәм башкалар да кушылды. Аннан соң мен бит Кырымда Сөембиков Варислар фестивале оештырадыр балаларның, төрки татар балаларның. Ул Кырым Россия составына кергәч тукталды ул. Шуннан соң мен әйтәм, мен туктатырга тиеш түгел бу хәрәкәтне, бу юнәлешне. Әмма инде Сөембиков Варислар итеп мин аны үткәрә алмадым. Аның өчен күп чыгымнар кирәк. Илаһи моң дип мөнәҗәтләр, бәйтләр һәм аннан соң азан әйтү. Ondan sonra tatar makamı bilen Kur'an oku. Bizim makam bulgan. Kur'an'ını tatar makamı bilen oku. Ondan sonra kitap oku bizim bulgan biteli. Bu bizim ruhi mirasımız. O şiksiz. Anga eli biz ne urşaysam kapnuli. Bir tamşısını bizden eli aldık. Ne şöyle etip ilahi mını 6 tapkır ütkerdik Kazan'da. Ne eligi festivalge de toktalı bitti geli. Onu mun etip maksatları nindi? Mine şuşu festivallerge Білесізме, ауыллардан, районлардан, түрлі башқа өлкелерден Россияның 20-шер, 25-шер кіші қатнашында мөнәҗәтләр, ансамбльләр. Бу бит ялгыз әйтү бер нәрсә, ә бит ансамбльләр күтәрелде. Ondan соң музыка уен кораллары шунда кирде. Курайлар, кубызлар, думбралар кирде. Һәм менә әйттем бит 6 тапкыр үткәрдек. Ул искиткеч ул матур үтте. Әмма быел мин күрәм реклама. Бара рухи моң дигән фестиваль үткәрәләр. Имеш. Мен әйтәм, ничек инде бу? Безнең бит илаһи моң бара 6 тапкыр үткәрдек. Тукта, теге җегетләргә мин чыктым. 2 Марсель. Марсель җырчыбыз бар әле, Марсель. Кем фамилиясе? Гыляшев түгел. Вагызов. Марсель Вагызов һәм Марсель Ахмадуллин, ул журналист алып баручы да. Шуннан булар, мен әйтәм, кая килегез сез беләсезме? Без бит 6 тапкыр үткәрдек. Хәзер сез кабатланалар инде. Сез хәзер мен әйтәм нәрсә нитәсез? Алар әйтәләр, да Гөлзат апа, без бит менә мондый нәрсә. Бездә азан, анда вагаз һәм tağın jırlar. Beyitler de. Yok, dini jırlar. Biz azanını kırtkan idik, özümüzde de var idi o. Ama lakin mınsı, bu dini jırlarını biz kırtmadık. Biz nişiktir anı şitte kaldıra bardık. Biz onlarını xuplıydık. Ama onlar bizim konkurs programlarına kirmediler. Şundan bularını bilgeç indi, bular etkeç, min indi bik siyindim. Ondan sonra onlar iter, biz münəccətlərini biz başqa şaraq, zaman şaraq etdirib. Amma müzik oyun kralları ələ anda yox. Biz tavuşlar bilən, küp tavuşlar bilən şöyle, tınladım, maşallah. İlahi mın. Bu şu ilahi mın, şunun davamı bu. Şunun davamı həm zamanşa. Demek münəccət janrı populyarlaşa deyə әйтеп була шулай дип Гөлзада ханым. Şükür. Həm indi мен әйтәм, bizdə mında bizni de men aytam qoldirmassiz. İlahi mingni ayırım o'tkazib turmaymiz alaysa bu yil. Давайте mine biz sizin bilan qo'shilamiz, biz sizni xo'playmiz. Biz sizin bilan bir nomer bilan bo'lsa da, traditsion abilar, opalar yig'ilishib birga aytalar münəccət. Shuni men aytam, aydagiz kirtigiz. Buni da kirtik. Biz uni tushirib qoldirishga haqqimiz yo'q. Chunki u bizning
тамыры, нигезе, башлангычы. Бу җегетләрнең шулай итеп алып китүләре. Чөнки инде Казаклар да, Кыргызлар да, бөтен төрки халыклар, ул Төркиядә яшәүче төрекләр, аларның илаһилар дип атала ул. Алар менә шуны үткәрәләр. Аларның шәп, уже үсеш алган музыка инструментлары белән бик шәп иттереп алар. Бәлки безнең җегетләребез дә әле шуны, безнең мөнәҗәтләрне. Безнең бит мөнәҗәтләр шиксез ул, шиксез аны барлап та бетереп булмый. Беләсезме, менә шуңа күрә 21-нче апрельдә шулай бит нәтиҗәләре көтелә. Чулпан мәдәният үзәгендә булачак шушы галлы концерт. Иншалла, анда безнең менә шушы элекеге традицион мөнәҗәт әйтү ансамбльдә катнашачак. Иншалла. Мин инде бик сөйдәм һәм бик телим бу үсеп китсен. Яшьләр алып китсеннәр моны. Өлкәннәр әйтә, алар аны әйтәчәк үлгәнче. Бу ансамбльләр яшәячәк. Бик күп матур ансамбльләр. Бигрәк тә менә Чуашстаннар, Самара, Ульяннар үттереп алар ел сайын үткәрәләр. Искиткеч. Шуңа күрә аларны безнең төшереп калдырырга хакыбыз юк. Бәлки әле бу программага алар сыймый, чөнки теге пәри башка, җен башка дигән сүз бар. Мөнәҗәтләр булса да булар бөтенесе, әмма ул башка, ул теге борынгы. Аны безгә сакларга кирәк. Бәлки без аны әле киләсе елларга шул элекеге формада, традицион формада аларын да үткәреп килербез. Булар рухи моң дип үзләренекендә үткәреп килерләр. Параллель Алла бирса. Иншалла. Гөлзада ханым, белүемчә, мәктәпләрдә һәм шул вакытта мәдрәсәләрдә мөнәҗәт әйтергә өйрәтмиләр. Ялгышмыймы? Төп белемне каян алырга? Беләсезме, өйрәтмиләр, әмма ләкин хәзер менә безнең бар Геннадий Макаров дигән музыкантыбыз, фольклорчыбыз, галимебез, ул консерваториядә укыта. Менә ул бил үзен Тукай бүләгенә кандидат итеп куйды ул. Иншалла, менә кичә аның белән бик матур очрашу булды. Нәтиҗәләрен көтәбез. Иншалла. Менә ул инде әллә ничә балалар ансамбле оештырган кеше ул. Ул Заречье балалар үзәге бар. Аннан соң тагын пионерлар сарае бар безнең урамда, Горький, Максим Горький урамда. Ул анда оештырды. Аннан соң безнең Алсу Еникеева бар. Ул институт культурада укыта. Доцент. Ул оештырды яшьләрдән үзенең музыка уен коралларында уйнап. Бар. Әмма менә минем хыялым, беләсезме, бу бит җыр түгел. Бу бит тәрбия. Бу бит җырлап, кеше күңелен ачып, җырлап бирү. Нәрсә инде ул? Монда бер мәгънә шулай бит. Күңел ачу гына ул. Монда бик тирән. Бу тәрбия. Бу йөрәккә керә торган. Моны бу тарих. Аны тыңласаң, менә бу мөнәҗәтләр, хәтта бер 10 мөнәҗәтне генә белсәң дә, анда тарихы да бар, анда дине дә бар, анда тәрбиясе дә бар, анда әти-әни тәрбиясе, анда гыйлемгә өндәү, анда Коръән турында, анда бөтенесе. Менә мәсәлән, мин шушы көннәрдә фольклор ансамбль оештырырга мине чакырдылар. Алар мөнәҗәтләр кичәсе оештырабыз дип, үткәрәбез дип чакырдылар. Мин әйтәм, әйдә фольклор ансамбле оештырабыз, шунда мөнәҗәтләр керә. Анда мөнәҗәте дә керә, анда дине дә керә, анда әдәбият, сәнгате, биюе дә, җыры да, анда тарихы да, анда мәкаләләр, әйтемнәр, анда бөтен рухи мирасны кертергә була. Һәм беркем сине гаепли дә алмый. Аны мәктәптә, мин уйлыйм, һәр мәктәптә, һәр авыл клубында булырга тиеш фольклор ансамбле. Әгәр фольклор ансамбле булса, без алга барачакбыз. Чөнки анда тәрбия. Һәм шул рәвешле безнең рухи мирасыбыз да сакланачак, шулай бит. Рухи мирас да саклана, һәм без алга да барабыз. Алла бирсә. Гөлзада ханым, мин сезне бүлдерәм инде. Тапшырубызның вакыты чикле, кызганычка каршы. Инде әңгәмәбезне йомгаклап, бәлки мөнәҗәттән үзек тә башкарырсыз. Менә шушы көннәрдә, беләсезме, ярты сәгатьтә өйрәнеп алды бер җегет аларның. Субханалла. Шаккатым. Шундый кешеләр, талантлы кешеләр, әбиләр, апалар,
шундай 2 көн мен анда үйреттім аларны. 3-нче көндә без сахнага чыгып шундай матур итеп мөнәҗәтләр кичәсе үткәрдек. Бу диде Муса дигәнне мин әйтәм. Әйтегез. Ул Муса пәйгамбәр Аллаһ Тәгалә янына чырашырга туртауына бара һәм аннан сорый. Rabbim Allah'ım dedi Musa Mina cennet bularım iken Sina cennet bularım Musa Sina cennet bularım Musa Kılgan izgelegen bulsa Rabbim Allah'ım dedi Musa Mina cennet bularım iken Sina cennet bular Musa Sina cennet bular Musa Atan anan razı bulsa Kız kardeşin razı bulsa, ir kardeşin razı bulsa, күршілерің razı bulsa, halal жіптің razı bulsa дегенде көп аның давамы. Гүлзада ханым, бик зур рәхмәт сезгә бүген безнең студиябызга килгәнегез өчен. Миңа калса чыннан да бик матур һәм тәрбияви әңгәмә килеп чыкты. Безнең мөнәҗәт жанрыбыз яшәсен, халкыбызның күңелендә булсын, без аны кулланыйк, саклыйк һәм буыннан буынга тапшырыйк. Амин. Ураза бәйрәмнәре белән, иң зур олуг бәйрәмебез Рамазан айлары белән барыгызны да котлыйм, матур итеп, безгә уразаларыбызны Худай кушканча тутып чыгарга Худай насип әйләсен. Исәнлектә барыбызга да матур, тату тормыш белән ватаныбызда, үз ватаныбызда яшәргә насип булсын. Иншалла. Искиткеч матур теләкләр, мин дә әлбәттә әлеге теләкләргә кушылам. Рамазан ае мөбарәк булсын, шулай бит? Амин. Сау булашабыз. Амин. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.